1936 елдың қарлы-буранлы декабрь айында Хозур табиғат қосағында ултырған Күгәрсен районы Тәвәккән авылында яшәүсе яшь гаилә Юмагул Айтқол улы менән Миңһылыу Мөхәммәтвәли кызы Шәһәровтарның беренче балалары булып дөньяга килүсе кадерле атайыбыз Мөхәммәт Юмагул улы Шәһәровты матур юбилее 25 яшьлек гомер байрамы менән бар йөрәктән тәбрик итәбез дип башлана юбилярның балалары язган тәбрикләр сәламе. Атайымдың бала сагы бөек ватан һугышы осырына туры килә. Атаһы Башкорт дивизияһы кавалерисы Юмагул улы атайыбыз 1943 елдың февралендә хәбәрһез югала. Өләсәебезне бер гаепһез хөкүмәт мөлкәтенә зыян килдергән тиеп 4 елга иркенән мәхрүм итеп Магадан өлкәһенә һөргөнгә ибәрәләр. Ил азатлыгы өчен башын һалган яугирның балалары үкһез ятим кала. Атайыбызны Әбделнасир мырзаһын һәм Миннурый һылыуын Юмагужа балалар йортына ибәрәләр. Етем бала арысы ердән булмаһа илдән дигән әйтем бар. Ата-әсәйһез калып, балалар йортында үсү, ят тарафтарга китеп йөрү атайыбызны сыныктыра, тормыш авырлыктарына каршы тора алырлык шәхес итеп тәрбияләй. Изге күңелле кешеләр генә ап-ак карлы кышта дөньяга киләләр. Һәм кыштың ынҗы карлары табигатьте үзенең сафлыгы менән нисек балкытһа, безнең атайыбыз үзенең күңел нуры менән тирә-юньде матурлай, дустарына, тугандарына күңел йылыһын өләшә. Янында һәр вакыт тугры, сабыр әсәебез Венера Хөснулла кызы булуы ла күз дәрт өстәгәндер. Уңган килен дә, хәстәрлекле әсәле, егәрле хужабикәле ул. Тормышында әсәебезне осратуына бик рәхмәтле безнең атайыбыз. Ушы көндәрдә кадерләребезнең бәхетле тормыш коруларына 60 ел тула. Уңган, тырыш гаиләле, инсафлы, итәгатьле 3 бала үстерәләр. Олы кызлары Гөлсем Өфө педагогик училищеһын тамамлап, Мәләвез калаһында балалар баксаһында тәрбиясе булып эшләп, хаклы ялга сыкты. Бер генә бөртек улдары Илшат бик егәрле, уңган егет. Гаиләһе менән Мурак авылында матур итеп дөнья көтәләр. Себер тарафтарында эшләп тә йөрөй. Кесе кызлары Миңлегөл Өфө китапхана техникумын тамамлап, әлеге көндә Мәләвез индустриаль колледжында китапханасы. Ейән-ейәнсәрләре лә югары уку йорттарын бөтөрүп эшләп йөриләр. Ушы көндәрдә үзенең 25 яшен билдәләгән атайыбыз 35 ел гомерен балаларга белем бирүгә арнай. Башта Подгорный сельпоһында магазин мөдире, азак яшь булуына карамастан 1958 елдан Тәвәккән мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы булып эшләй. Шул ук вакытта ситтән торып Башкорт дәүләт университетында югары белем ала, география укытучысы һөнәрен үзләштерә. 1976 елда укытучылар коллективы атайыбызны завуч итеп хайлай. Артабан 1979 елдан алып хаклы ялга тиклем мәктәп директоры булып хезмәт итә. Яхшы, удайлы эшләгәне өчен атайыбызга хезмәт ветераны дигән исем бирелде. Күркәм, ябай, тыныс, сабыр холыктың өлгүһе ул безнең атайыбыз. Авыл халкы арасында ла ихтирамлы, абруйлы, яхшы күңелле безнең яраткан кешебез. Юбилеең менән тәбрикләйбез, сәламәтлек теләп иң элек. Һәр бер көнең үтһен бәхет менән, яшә шатлыктарга төренеп. Кутлы булһын атай туган көнең, озак яшә, бул һин бәхетле, яныбызда һин булганда гына табып була олы бәхетте. Касан кайтһак та ишек асык була, каршылайһыгыз асык йөз менән. Авыр сакта еңел булып китә, һеҙҙең әйткән йылы һүҙ менән. Атай, әсәй,
Тағын ұзақ йылдар яшәгез һез сәламәт. Безне тәрбияләп үстердегез. Ысын күңелдән һезгә зур рәхмәт. Бына ошындай бай, эстәлекле тәбрикләү сәламенә моңлы йыр кушып тапшыруыбызды үтенәләр кызларыгыз Гөлсем, Миңлегөл, улыгыз Илшат, кияүдәрегез Шамил, Кадир, ейән-ейәнсәрҙәрегез Рәмил, Лилия, Ләйсән. Атайыма олы рәхмәтемде әйтер өсөн һүҙҙәр тапмайым. Көйгә һалып матур бер яр итеп йырлайым мин һиңә, атайым. Атайымдың ғорур күкрәгенә беҙҙе һөйөп тибә йөрәгем. Һәр саҡ иҫтә тотам, атайым бар, яҡлаусым бар минең терәгем. Ул яратып ҡосағына алған, донъя мәшәҡәте юғала. Һинең янда булам ғәмһеҙ бала, рәхәтләнеп иркен тына алам. Атайымдың ғорур күкрәгенә беҙҙе һөйөп тибә йөрәгем. Һәр саҡ иҫтә тотам, атайым бар, яҡлаусым бар минең терәгем. Юлдарымда ситкә тайпылдырмай, атайымдың көслө ҡулдары, уның фекеренә таянғанға аҙаштырмай барыр юлдарым. Атай һиңә булған рәхмәтемде әйтеп аңлатырға һүҙ етмәй. Балаларың менән ғорурланып, оҙаҡ йәшә, атай.